әйтерләр, бу журналистик бәйләнәдә йөри кешеләргә тик гаепләп, тик гаеп кенә эзләп йөри дип, нәрсә дип. Менә яңа гына яри менә яри түгел, урын булмады. Бушатырга кирәк. Урынны шунасын тик видео төшерергә буладыр. Мин китеп барам, артымнан бер малай килде дә, шулай теге самокат белән. Тегендә шуып китте. Менә моннан машина әйдәп килә. Менә моннан машина шулай менә, менә ул машина, мәсәлән. Менә булай килә ул. Каян күрергә тиеш ул малайны менә? Әнә теге, каян күрә ул? Күрдегез менә? Менә нинди хайван, менә шушында куйган инде аны. Я, нинди хайван инде менә шулай юлны ясаган инде монда. Инде шундай хайваннар булса, яри менә, ич белә шунда ире бер язып куйрак була бит. Ихтибар, сак булгыз, осторожно. Ана теге бунда балалар паркта ни шул самокатларда йөриләр, уйнап. Алар бит күп бала менә шушында. Шусы менә чыгып китәләр. Алар бит бала, мәктәп янында да хатта алар рәсеме бар анда. Теге балалар осторожно дети дип. Ник менә монда куймыйлар. Менә монда тик шул теге урысча әйтмеше переход дип куйганнар да башка бер нәрсә куймаган. Алар әйдәп киләләр. Шуннан ул килә ул, каян күрә ул мәсәлән. Кайсы вакытта аларны да аңларга була инде. Менә шул якта әле башта булмаган, шул теге переход дип, пешеходный дип. Шуны куйырга ирнеп хайваннар безнең хайваннар дип, чөнки шунда безнең күрше чыгып барганда урамда машина бергән 110 куып килгән АК, анда ди хатта бер майор да утырган ди, әйтмим ди, каян хатын кыз ди. Шул 130 куып килгәннәр ди. Бу мискин ди 30 метрга чыккан ди. Карагыз, ничек шунас куйдылар. Безне үй яндадан теге хаман теге лежачий полицейский дип ничәләр юктылар, бердән итмиләр, эшләмәделәр шулай анда мәсәлән, анда да машина бер малай ди чыгып барган үй янынан ди, шуна машина бергән дә шу. Юк малай. Күп нәрсә. Монда инде адым сайын Алла сакласын. Юк, хайван дип булай инде хайван. Берәү дә рәнҗемәсен менә хайван дип. Хайван, әгәр дә кешенең сәламәтлеге, кешенең адамның жаны хакында шунда эш булса, мәсәлән шул, аны кемдер битараф шулай урысча әйтмеште, игнорируется, шундый кешеләрне хайван дисә, мин хакым бар әйтергә. Хайван. Нинди хайван? Инде хайван ул кайта хайван да туктап тора әле хайван. Әнә видеоларда карыйсың, интернетта хатта теге эттә юлны үтми карап тора, яшел ут янганны. Менә булар әйдәп китеп баралар. Бигрәк инде менә машина дип һәр кайсында бар инде. Юк, кутырынып прям үзләрен әллә кемә куялар инде. Теге җәяү китеп барган кеше инде хәерче, ул теге кул имеш. Әйттем бит буракта, чит илдәге кинода да Тайны Парижа дигән мәсәлән, анда китеп бара бай бер аристократ, карета ди шунда имеш. Ат белән таптап китә, шуннан кесәсеннән бер ала да бер юмарт булса, бер нәрсә инде кошелек шул акча белән ташлап китә инде күп булса. Булай итпәсә әле ни. Шулай тез килә. Алар җитәрлек шундый. Хатта бер вакытта мен кич белән октябрьме, ошо көз көнне инде больница скорой медицинской помощи шунда шул больница янына китеп барам ул теге шифахана янында. Артымнан ака белән миңа бәрелде бер марҗа. Мине сүгә башлады. Татармы әллә белмим. Менә сүгә башлады. Нишләп монда йөрисең? Мен әйтәм, нишләп монда бит ни шифахана янына бит хакым бар килергә. Сугып җибәрде. Хатта икенчесе бер вакытта редакция янына китеп барганда артымнан теге пешеход менә шушындай менә кайсы вакытта машинада үтеп китә, кайсы вакытта. Менә шушындай пешеход кына китеп барам, артына килеп барам дип кычкыра. Менә мен әйтәм, бик ирек бирде советская власть дигән аларга. Ирләрне инде шүпкә дә санамыйлар инде. Менә шулай әйтеп тора. Ир кеше булса, мен әйтәм, андый сүзгә барып кит. Менә үземнең ботинкымның изен калдырыйман битендә. Хатын кыза инде әйтергә булмый, әйтергә дә ярамый, аларга сугырга да ярамый, бер нәрсә ярамый. Алар инде ни бу тормышның патшалары инде. Менә булай күрегез менә эте белән, шул теге самокат белән әйдәп, я лисапит белән әйдәп чыга ул менә моннан. Менә күрдегезме, тагы мәсәлән машина куйды. Машина ул тагы
Biraz обзор деген шуны яуып куя, менә күрдегез, менә шушында. Ул тегендә мәсәлән менә булай чыкса, бер кеше самокат белән тегенне машина артыннан менә күрер ичмаса, машина булмаса. Инде машина да тора. Монда каплап тора инде хатта менә. Менә алар менә яри атасы белән китеп бара булай. Менә бер үзе булса ул шулай әйдәп чыга да битте, всё. Теге зарланалар, гаи. Уйлап торам инде трассада мәсәлән, алар шул теге акча җыеп йөриләр трассада, лакая. Шәһәрдә килде, һәр җирдә акча җыярга була. Һәр җирдә җаларга җыярга була. Син куркыныч астына калдырдың кешенең сәламәтлеген, кешенең җанын шулай дип, алда штраф күтенә ябыштыра бир, нәрсә сез алай дип торасыз. Вот. Миңа вакытында әле газетта эшләгән чакта мин берсе шофер миңа зарланган иде. Ди, гаи читтә генә кашып кына утыралар. Мин яри сорармын дигән, нигә алай шулай кашып утыралар, ал юлның бер читендә генә үләндә, агач арасында дип. Шунасын карадым да, мен әйтәм, аларның кыланганнарын машинада кыланып ничек куып, әллә кем әйдәп нитеп баралар. Мен әйтәм, кайта гаи бәлки хактыр алар. Аларда мен әйтәм, файда китерәләрдер шулай, чөнки менә шулай әйдәп китеп баралар. Әйтик, чит илдә яманлаган булалар, чит илне ичник мыскыл гына әйтмиләр. Үзләр шунда барып, кайсылары байлар, йортлары бар, коттеджлары бар, хатыннары бар. Гафу итегез, блядь, хатыннары да шунда бар, кайсыларының үзеннән хатыннан башка бер хатын, блядь, хатын-кызлар аста. Гафу итегез инде. Мәсәлән, баллары шул чит илдә чит илне яманлаган булалар. Анда торалар нигәдер. Ник ушы иленә кайтып тормыйлар алар, бик мактаган җиренә менә. Менә чит илдә аның бер нәрсә уйлап чыгарлар, әллә кайчан бер шундагы теге нәрсә диләр, муниципальный бер депутат тавышланып, безнең депутатлар чыттылар башыңа, алар сайландылар да, чалар башыңа, халыкның мәнфәгатен дә якламыйлар, алар халыкталардан таләп итми. Халык аны чакыртып, нитеп таләп итеп, ник син шулай эшләмисең, сине депутатлыгыннан чыгарабыз дип куркытса, әзрәк тырышлар. Менә ул мәсәлән депутат та ул карап йөрергә тиеш шулай менә бәйләнеп шушы нәрсәләргә. Менә бу ник менә шулай. Анда бит булай, мәсәлән, менә шунда я бер кызыл фонарь, я нәрсә язу элек куйра, менә сак булыгыз, бала чагамында велосипед белән мәсәлән, менә ире итеп, хатта менә шунда бер плакат мәсәлән, самокатта бер сабый баланы нитеп куйсалар, була бит. Юк. Менә журналист шулай тырыша, кайсы табыла, кайсы кеше тотына, әллә нәрсә сөйли инде кирәкмәгәнне дип. Не кирәк ул, не кирәк дип менә. Ничә тапкыр менә газеттә әле теге электә вакытында менә әйтәм бит, вакытында теге почмакта виноград, ул вакытта йөзем безә дип диләр инде. Вакытында шунда сатып торадыр. Шират ул вакытта бер сирәк бераз чыгадыр. Шуңа күрә мен аны инде алдым да бер ничә 1-2 кило. Шунасын үлчәп караганым, 200-300 грамм һәр килограммда җитми. Яңадан килеп тикшерә башлаганым, шираттагы бер ир кеше акыра миңа, не мешай торговать ди. Менә күтләк күрдегезме ничек? Менә син аны халык мәнфәгатен яклыйм дип тырышасың шунда. Ул бер күтләк тора да бөтен шул нине урысча әйтмөкче всю музыку портит. Әйдәгез, җәмәгать, тилик шундый күтләкләр, шундый теге әгәр дә кеше яхшылык эшли, анарга ичмасам ярдәм итмәсәгез дә комачаламагыз. Чөнки бүген сез бүтән кешене менә бер мәнфәгатен яклыйсыз килми, хуплыйсыз килми, кемдер аны яклап йөри. Иртәгә үзегезнекен дә шулай килеп бер инде булачак ул. Шундый бер килеп мизгел килеп чыга ул. Үзегез шунда кайгырып йөргәндә сезгә бер сәйтер, ник син аңа ярдәм итәсең? Кирәкми ул нәрсә дип. Вак бер эш инде анда дип. Шайтасы килә менә. Бер кайчанда кешенең мәнфәгатен вак дип нәрсә дип санамаска кирәк. Һәр кешенең мәнфәгате ул безнең бөтен җәмгыятьнең мәнфәгате социаль рәвештә ул кабул итәргә тиеш. Һәр кайсыбыз кулдан килгән тырышырга кирәк. Үзегез тырышасыз килмәсә, хатта журналистмы ул тырышса, анарга киртә куймагыз, әллә кем булып, аның эшләгән эшләрен гаепләп йөрмәгез. Алай акыллы дип санасагыз үзегез барыгыз да эшләгез шундый эшне халык өчен тырышыгыз инде менә. Шун белән тамамлыйсым килә, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Файдасы булыр дип бераз ышанырмын, чөнки монда
шоферлар да бардыр.